Китап безнең заманның тормышы. Әдәби басмалар бер буынның икенче буынга рухи васыяты. Тапшыруыбызны китап алдым кулыма сәхифәсе белән Ләлә Зәйнуллина дәвам итә. Исәнмесез, яхшы китаплар уку үткән заманның бөек кешеләре белән сөйләшү өчен менә дигән мөмкинлек. Халкыбызның моң алихәсе Әлфия Абзалованың тормыш юлы иҗаты турында китап рус телендә дөнья күрде. Ул республикабызның милли китапханәсендә тамашачыга тәкъдим ителде. Безнең мирасыбызның, безнең мәдәниятебезнең тамырларыбыз ул шәхесләрдә. Татар халкы Әлфия Абзалованы да оныттырга тиеш түгел. Чөнки ватан һәм әни бер була дип әйтәбез. Монда җырчы һәм милләт татар милләте ул берәү генә. Әлеге китап Татарстан Республикасы президенты каршындагы мәдәниятне үстерүгә ярдәм фонды, Мәдәният министрлыгы, Казан мэриясе Салават Фәтхетдиновның җыр театры ярдәме белән нәшер ителә. Әлфия Абзалова турында 2019 елда татарча китап чыкты. Узган ел инглиз телендә тәрҗемәсе басылды. Дөнья буйлап сибелгән халкыбыз хәзер аны рус телендә дә укый ала. Рус телендә biz акцент бирдек күбрәк яшь җырчылар. Менә анда китап әни турында, әни үзе турында тоже бар. Һәм аннары коллегалар шулай ук сөйләде. Һәм инде яшьләр, яшь җырчылар. Китап 3 бүлектән тора. Беренче өлештә Әлфия апа үзе турында үзе язган тетрәндергеч язмалары, икенче бүлектә коллегаларының истәлекләре, өченчесендә ул җырлаган 100 җыр тексты ноталары белән бирелә. Китапка җырлар яздырылган аудиодискта беркетелгән. Ул бит 12 телдә җырлый белә иде. Урта җырларда үзбәк, казак, кыргыз телләрендә барсында да җырлый. Шуңа күрә бу халыклар өчен ул бик тә кирәкле дип әйтәм, рус телендә китап чыгуына бик шатландым мин. Киләсе елга яраткан җырчыбызның 90 еллык юбилее. Әлфия апа бик гади кебек шул ук вакытта катлаулы да. Аның иҗаты фәнни музыка белгечләре әле өйрәнергә тиешле хезмәт. Алга таба китап вариантына нигезләнеп Әлфия Абзалова турында нәфис фильм төшерү планлаштырыла. Аның биографиясын карасак, ишетсәк, күздән яшьләр килә. Милләтебез горурлы. 500-дән артык аның җыры репертуары бар. Легендар җырчы. Китап сатуда юк. Ул китапханәләргә, уку йортларына, музыка мәктәпләренә таратыла. Интернет аша электрон вариантын уку мөмкинлеге бар. Яңа гына табадан төшкән тагын бер басма. Алмаз Хамзин киң кырлы шәхес, җырлый, бии, баянда уйный. Соңгы елларда ул язучылык эшенә җиңсезганып кереште. 75 яшен тутырган көннәрендә аның 5 татар китабы дөнья күрде. Әлеге басманы автор Казанның Китап Клаб ресторанында укучы хозурына тәкъдим итте. Шәхесләр турында чыгарга кирәк. Безгә шәхесләр турында күп язырга кирәк. Үзебезнең шәхесләрне безгә күтәрергә кирәк. Без бер качанда ул турында ныгытып уйламыйбыз. Ул бу китапка керәсе әсәрләрне инде күптән яза башлады. Без бит үзебезнең әдәби әсәрләребезгә күбрәк үзебезнең хыялыбызда туган геройларны бирәбез. Янәшә яшәгән безнең шундый мәшһүр шәхесләребезне үзебез дә белергә тиеш. Аны киләчәк буыннарга да язып сөйләп калдырырга тиешбез. Авторның әлеге китабына 5 татар юмор сатира төркеменең алыштыргысыз осталары Рауил Шәрәфиев, Рәшит Шамкай, Хәлим Җәләлов, Рәшит Сабиров турында алар тормышыннан алынган чынбарлык тасвирлана. Ул артистларның теге сәхнәдәге тормышын түгел, яшәешләрендәге тормышларын яктырта. Әйтик Шамкаев анда гел без белмәгән яклары белән ачыла. Шәрәфиев тә шулай ук без белмәгән яклары белән ачыла. Мәсәлән, аның китабында әйтелә, Шәрәфиев ул көлке актеры гына түгел, аның эчендә җаны бар, аның җаны җылый татар язмышы турында. Күренекле шәхесләрнең яшәеше, дуслык, тугрылык хисләре белән баетылган әлеге язмалар бер кайчанда актуальлеген югалтмас дип бүгенгә саубуллашам.